күтпеген вакыйгасы якынлаша. Тагын да купшырак, тагын да затлырак, тагын да масштаблырак. Ул көн елга бер була. 22-нче халыкара татар җыры фестивале. Шикләр юк. 18 декабрь. Казан Экспо. Билетлар kassir.ru сайтында. Яшь чикләве 6+. Hayırlı kış hanımlar, hanımefendiler, isenmisiz? İsenmisiz? Biz sizni bugün әлігі konsertта сәлемлейбіз. Барс Медиа компаниялар группасы инде 2 ел дәвамында Яңа Йолдыз дип исемләнгән телевизион музыкаль проектны оештыра килә. Әлеге проектның төп максаты талантлы яшьләрне сезгә, тамашачыга күрсәтү, әлеге зур сәхнәгә күтәрү. Һәм бүген без Яңа Йолдыз проектының 2нче сезонына нәтиҗәләр ясап, финалистларны әлеге сәхнәгә чакырып чыгарачакбыз. Алар үзләре генә түгел, алар татар эстрадасының танылган артистлары, җырчылары белән дуэт башкарачак. Ләкин нәтиҗәләрне без соңрак ясый башларбыз. Ә хәзер әйдәгез, уңайлырак итеп утырыйк, елмаик һәм Яңа Йолдыз проектының 1нче сезон җиңүчесен сәхнәгә чакырыйк. Сезнең алкышлар сәхнәбез түрендә Эльвира Мифтахова. Җиләргә сөйләсәм серемне, никалар тарата дөньяга. Сағынмай дисәләр, тыңлама, тыңлама, тыңлама. Бураннан назынан исереп, юл қойма бәхетсіз уйларға. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама. Тыманнар тымалап аныңны, үзләрен беренче куйганда, алдалый тыманы бураны, тыңлама аларны, тыңлама. Бураннар назыннан исереп, юл куйма бәхетсез уйларға. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Бәхетсіз уйларға, мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Бураннан назыннан исереп, юл куйма бәхетсіз уйларға. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама. Мин сине барыбер көтәрмен, ятларны тыңлама, тыңлама.
Яңа Йылдыз проектының бірінші сезон жеңушісі Эльвира Мифтахова. Рахмат бик. Шунысын да әйтергә кирәк, Яңа Йылдыз проектында һәр җырларга теләгән кеше, үзен күрсәтергә теләгән кеше катнаша алды. Иң мөһим критерийлар 18 яшьтән алып 35 яшькә хәтле яшь аермасы, яшь чикләве һәм барлыгы әлеге проектка икенче сезонда 600-дән артык гаризалар кабул ителде. Гаризалар Россия күләмендә кабул ителде. Иң-иңнәре сайланып алынды һәм әлеге конкурсантлар белән зур эш башкарылды. Мастер-класслар, педагоглар белән шөгыльләнү, дәресләр. Булар турында озын-озак сөйләп торганчы, әйдәгез экранга карап китик. Игътибар. Музыкаль реалити-шоу Яңа Йылдыз проекта. Икенче сезон. Это было мощно, просто мощно. Ама яратмыша, кайшаклама. Мин алдылар. Сайлап алу турында 500-дән артык гариза. Кастингта 200 катнашучы. Татар эстрадасының популяр җырчыларыннан һәм Россия шоу-бизнесы вәкилләреннән торган профессиональ жюри әгъзалары. Это конкурс очень высокого уровня. И здесь никто не пробует, здесь соревнуются, здесь битва титанов. 3 команда һәм 3 остаз. Минем даже мында что-то тыным кыса башлады даже сине тыңлаганда. Иң яхшы сәхнә осталарыннан мастер-класслар. Репетицияләр, дәресләр, ачышлар, көчле ярыш. Эмоцияләр, җиңүләр һәм җиңелүләр, шатлык һәм күз яшьләре. Син җан аткан конкурсант финалга үттеме? Бу сезонда кемнең җиңүен телисең? Ай Аллам. Җитәсез. Мин мөмкинлек бирәм. Каршы алыгыз. Яңа Йылдыз проектының икенче сезон җиңүчеләре. Самат Нургалиев, Майя Сайфуллина, Илшат Мөхәммәтҗанов, Алия Бәдретдинова, Караш төркеме, Аида Ибракова, Илнар Шәрәфетдинов. Дуслар, әйдәгез бер көчле итеп алкышлыйк әле, чөнки алар сәхнә артында. Алар каушый, алар курка һәм үзләренең чыгышларын көтә. Ләкин аларны сәхнәгә чакырып чыгара башлаганчы залга игътибар итик әле. Залыбызның нәкъ уртасында хөрмәтле жюри әгъзалары утыра. Әйдәгез аларны сәламлыйбыз. Россия актрисасы, режиссер, продюсер, зур телевизион проектлар авторы һәм оештыручысы. Аның проектлары «Фабрика звезд», СТС зажигает звезду, Тюрквижн һәм башкалар. Лина Арифуллина, Мәскәү. Халык язучысы, танылган драматург, шагыйрь, эстрадага яңа агым, сулыш алып кергән артист Зөлфәт Хәким. Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты Әнвәр Нургалиев. Голос проекты финалисты Татарстан Республикасының атказанган артисты Эльмира Калимуллина.
Башқұртстанның, Татарстанның халық артисті Айдар Ғалимов. Міне олар біздің жюри ағзалары. Хам көріп тұрасыз әлігі 7 қатнашушының бар тек бірсігіне жеңуші, төп жеңуші есіміне лайық болашақ. Кім болыр ол? Барысы да жюри ағзаларынан тұра. Олар қоры, өзлерінің бейелерін бере, хаминді нәтижені біз концерт озағында сізге де еріштірірбіз. Қазір достар сәхнәге ең бірінші финалистны шақырасыбыз келе. Самат Нұрғалиев, ол Қозан егіті. Аграр университетін тамамлаған, қазір агрофирмада ішлі, ләкин жырларға бик ярата. Кімдер оның үшін жан ата? Самат бүгін әлігі сәхнәде емлі түркімі қызлары біле жырлар. Қаршы алығыз, жан атығыз. Мен кетемін енді жырақларға, туған яғым сенен арылып, туған яғым сенен айырылып, сүйгенімді сенен қолдырып. Сәл кәртіған артымда, бекер ақтарда болсам да, мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып жүрекке бәрініп yanғанда. Мен жырлармын үзіліп туған яғым сені сағынып жүрекке бәрініп yanғанда. Қияларымны жигіп, ырғылам ерақ юлға, қуға ерекні тұтып, барым бары тек алға. Ушақ болып қабын, яқтыртып юлларың, мақсатыңа табын, түшірмек боларың. Юя бұзса сүнсе қияштағын, жан жылыта дәртің керек туған яғын. Туған яғын. Сән кәртіған артымда, бекер ақтарда болсам да, Мен жырларыма сені сағынып yanғанда. Мен жырларыма сені сағынып жүрекке бәрініп yanғанда. Bir faydası idi tuğan yakka, yalın ayak yürgen yoklarga. Bir faydası idi yaşligimde, tevgi mehabbetim yanına. Sen gerdamanlar ardında, bir yeraklarda olsam da, ben jırlarmın üzülüp tuğan yağım seni sağınıp yürekkeyim ernip yanğanda. Ben jırlarmın üzülüp tuğan yağım seni sağınıp yürekkeyim ernip yanğanda. Самат Нұрғалиев! Алқышлар! Емлі түркімі. Зор рахмет. Зор рахмет. Алла, настоящий джентльмен. Всем. Алқышлар, достар. Bu benim Самат әни. Нұрғалиев. Зор рахмет. Зор рахмет.
Samatni alkışlar bilen uzatamız, əyyəmli türkümün səhnədə qaldırabız. Endi biz özümüzün шығышыбызға Татарғалық жыры Балан ешкін білен devam etemiz. Qozan bazarından aldım gümüş qaşlı baldağım. Qozan bazarından aldım gümüş qaşlı baldağım. Belki rahat günler bulur böyle bulmuyor aldağım. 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 Qozon uğramın arı doşlu onda şeşmiler aşlı. Qozon uğramın arı doşlu onda şeşmiler aşlı. Görülümüz türlü yaklarga darıldık da odaşlı. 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 Qozon boylarında yürgen şokları da sağınırsın. Qozon boylarında yürgen şokları da sağınırsın. Uf bağırım kelme yakın nutuna qabanırsın. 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 Oyna dostum karmonunu beşirlağını giylerge. Oyna dostum karmonunu beşirlağını giylerge. Siz oynağın beşirlağın kalsın sağını silerge. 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 Rahmet. Рәхмәт, кызлар, һәр вакыттагыча оригинал, кабатланмас, ямьле төркеме. Инде сез аңладыгыз, күрдегез, бүген һәр финалист әлеге сәхнәгә чыгып, татар эстрадасының берәр йолдызы белән дуэт җырлаячак. Менә хәзер сәхнәгә чыгачак егет, аның исеме Илшат, ул Ришат Фазлыәхмәтов белән дуэт башкарачак. Хәтерләсәгез, узган сезонда Ришат Фазлыәхмәтов белән дуэт җырлаган Марсель Закиров исемле егет ул җиңүчеләр өчлегенә эләккән иде. Бу нәрсә дигән сүз? Кем белә, бәлки Ришат ул уңыш китерәдер. Шулаймы юкмы икәнлеген нәкъ менә бүген тикшереп карарбыз. Әйдәгез, көчле алкышлар белән үзләрен сәхнәгә дәшик. Ришат Фазлыәхмәтов һәм Илшат Мөхәммәтҗанов дуэты. Бакчаларда мини йөрим, сиңа чәчәкләр эзлим. Ак чәчәк аткан шомыр, шау чәчәктә ак сирин. Ак шымыртагы сирин, айсын мин сиңа бирим. Ак шымырта як сирингә, мин гашыйк булып йөрим. Ак шымыртагы aysun min sina birim Akşamırta yasiringe Min başık bulab yerim
mini yerim Bin kaman sine ezlim Vakit ötse de sesmim Bir minutta da tüzmim Akşamırda vakit sirin Min kaman sine ezlim Akşamırda yak siringe Min gaşık olup yerim Akşamırda vakit sirin Min kaman sine ezlim Akşamırda yak siringe Min gaşık olup yerim Ak çiçekler kulağımda Duram senin yulağında Diller iken o yanında Demler iken koyununda Akşamında da senin Bayşan yanına gireyim Akşamında yak seringe Bir gaşık olup yerim Akşamında da senin Bayşan yanına gireyim Akşamında yak seringe Bir gaşık olup yerim Akşamında yak seringe Bir gaşık olup yerim Bir gaşık olup yerim Bir gaşık olup yerim Biz rahmet hayırlı geçesemiz kırmeli tamaşaçılar, konaklar, kayıtkan konaklarımız. Jırda dürüst anlağızın diye mi? Akşamırt, Akserin, tege ikicege jırlı şuna göre dürüst anlağız. Şundan da indemi barlık katnaşışı jigitlerge, kızlarga. Uğuşlar terizi kele. Barsı da dostойный, barsı da yakşı jırlavuşçılar деп етесім келе. Рахмет аларға. Бик та матур жырлап өтесім келе. Күз айларын ұзаттық, Аллаға шүкір, енді матур қышларымызға кірдік. Күз айында өзіңіздің сүйген ярларыңызды ұшыратқансыз екен, бұл жырын сізге бағыштаймын әлі. Сенің біле келе, қаласың. Келесі күзілеріні тек сенің біле Келе менің қарышы аласым Күзілеріңе үріліп жаныңда Менің мәңгіге келе аласым Ерәгіңдегі езақларын ашып Келе жаныңда менің паласым Өз-өзіме ұшанғандай сиңа Бекті келе менің жанасым Ерәгіңдегі езақларын ашып Келе жаныңда менің паласым Өз-өзіме ұшанғандай сиңа Бекті келе менің жанасым Yürekteki yarsu jillerini Tek sen gene yok ete alasın Senden yirak olgan şaklarda da Uyularını da kile olasın Yüreğindeki yızaklarını aşıp Ile canımda benim palasın Öz-özüme ışanğanday siңа Бектәк илә минем жанасым Birge
жетеклешіп, тұрмыш юлыны кейлі озасым. Әйтерсің әлі сені жер yüzüne, бары менім үшін туғанысың. Yüreğindeki yüzakların aşıp, ile canımda benim palası. Öz-özüme ışanğanday siğa, diktek ile benim ışanasın. Yüreğindeki yüzakların aşıp, ile canımda benim palası. Öz-özüme ışanğanday siğa, diktek ile benim ışanasın. Diktek ile benim ışanasın. Diktek ile benim ışanasın. Bir-birimizge ışanıp, bir-birimizi suyup yaşarız. Rahmet! Ришат Қозниахметов. Достар, сіз білесіңдер, әгерде сізге жер ұшы екен, шынлап та, мен теге артистларны көзде тұтып айтуым түгіл, әміне финалистлар сізге ұшы екен шығышлары күшлі-күшлі тіп алқышлағы, сызғырғыз, білім, қышқырғы, шынки жюри ағзалары, әгерде иқтибар етсәгіз, алар қазір барысында анкетыға тіркеп бара. Кім нешік жерлі, кім ненде күлмәкті, кім өзін сәхнеден шық тұта, һәм золның реакциясы ненде, шонкірі сіздің реакциягыздан шығып та, енді нәтижелер шығарылаша. Әміне қазір бір сұрау бересім келе. Яңа Йылдыз проектінің 2-ші сезонында қатнашқан Майя Сайфуллинны кім хатırlый? Қарқалда егетлер хатırlый. Аны ұнытып болмай. Оның күлмәкләрін, ол әрбір шығарылышта шынды ашық күлмәкләрі білән. Өзінің қабатланма стилі білә есте қалды. Қарқалда Әнвәр Нұрғалиев әлігі күлмәкні әлі де ұнытылмай, елмайып отыра. Бүгін Майя нинди күлмәктен шығыш ясар, нинди жыр башқарыр. Интриганы ұзақ сақламым, қазірік өзін сәхнеге шақырам. Ол бүгін Татарстан Республикасының ат қазанған артисті Раяз Фасыхов белән дуэт башкарачак. Каршылыгыз Майя Сайфуллина һәм Раяз Фасыхов. Şakar kızlara, kır kızlara şu sanama. Tezeleşip ışkar kır kızları, sana samına dostlar toralar. Mağlar tügüp ışkar kır kızları, yazılar жеткәч қабат келерлер. Тик яшелекне алып кайтмас касылар, кайтыр өчен узмый гомерләр. Маңлар түгеп ышкан кыр казылары, yazılar жеткәч қабат келерлер. Тик яшелекне алып кайтмас касылар.
qasılары Көңелләргә моңнар салалар Моңнар түгеп ышқартыр қасылары Язлар җиткәч кабат килерләр Тегершлекне алып кайтмаска салар Кайдыр өчен узмый Моңнар түгеп ышқартыр қасылары Язлар җиткәч кабат килерләр Тегершлекне алып кайтмаска салар Кайдыр өчен узмый Тегершлекне алып кайтмаска салар Кайдыр өчен узмый Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Әле 2006 елны шушы оештыручылар оештырган Йолдызлар фабрикасы проектында мин шушы җыр белән каушый беренче адымнарымны чыккан искә төшеп үземдә тагын шул хис тойгыларны кичердем. Бу проектка бик зур рәхмәт. Озын гомерле булсын. Яңа җырчыларга, яңа йолдызларга чыгарга мөмкинчелек булсын. Бик зур рәхмәт. Уңышлар. Ә без тагын бер җыр җырлыйк әле сезгә. Әй, кул чапсагыз, безгә күңелле инде, әлбәттә. Хоп. Әдә киттек. Синең белән тыныч күңелем, син минем җаным һәм бердән-берем, якты йолдызым, мәңгелек назым сөям. Тик синең белән тыныч күңелем, син минем җаным һәм бердән-берем, якты йолдызым, мәңгелек назым сөям. Тик синең белән тыныч күңелем, җиңә күрмәсен мәхәббәт гөлем. Алсу йөзләрең, яна күзләрем, көтәм, көтәм, көтәм. Тик синең белән тыныч күңелем, җиңә күрмәсен мәхәббәт гөлем. Алсу йөзләрең, яна күзләрем, көтәм, көтәм, көтәм. Синең белән тыныч күңелем, сиңа үрелгән көнем һәм төнем, күктәге аем, син җаныкаем сөям. Тик синең белән тыныч күңелем, сиңа үрелгән көнем һәм төнем, күктәге аем, син җаныкаем сөям. Тик синең белән тыныч күңелем, җиңә күрмәсен мәхәббәт гөлем. Алсу йөзләрең, яна күзләрем, көтәм, көтәм, көтәм. Тик синең белән тыныч күңелем, җиңә күрмәсен мәхәббәт гөлем.
Alsu yüzlerin yanak gözlerim Kütem, kütem, kütem Tek senin bilen tanış küngelim Bilen başkalar gerek tügelim Nurlu kıyaşım, sen mi canaşım süyem Senin bilen tanış küngelim Bilen başkalar gerek tügelim Nurlu kıyaşım, sen mi canaşım süyem Tek senin bilen tanış küngelim Şina görmesin muhabbet gülüm Alsu yüzlerin yanak gözlerim Kütem, kütem, kütem Tek senin bilen tanış küngelim Şina görmesin muhabbet gülüm Alsu yüzlerin yanak gözlerim Kütem, kütem, kütem Tek senin bilen tanış küngelim Şina görmesin muhabbet gülüm Tek senin bilen tanış küngelim Şina görmesin muhabbet gülüm Alsu yüzlerin yanak gözlerim Kütem, kütem, kütem Tek senin bilen tanış küngelim Şina görmesin muhabbet gülüm Alsu yüzlerin yanak gözlerim Kütem, kütem, kütem Бик рахмат. Татарстанның атказанган артисты Раяз Фасыхов. Рахмат. Күрәсең, Барс Медиа компаниялар группасын нинди мөмкинлек бирә яшь җырчыларга. Алар монда артистлар белән дуэт җырлый. Бит дуэт җырлаганчыга кадәр дә күпме эш башкарылды. Май аенда старт алган әлеге проект төрле дәресләр үткәрде. Педагогларны җәлеп итте. Мастер-класслар, шул рәвешле финалистлар, менә шушы финалга килеп җиткән егетләр, кызлар күпме юллар үттеләр. Һәм инде әлбәттә, менә суйларга мөмкин сезгә бүген башкарган җырларны каян сайлап алганнар? Кем сайлап алган? Һәм ни өчен теге яисә бу финалист нәкъ менә шушы яисә бу артист белән җырлый дип. Әлбәттә, барысында профессионаллар башкара. Безнең финалистларыбызның тавыш тембрларыннан, тавыш мөмкинлекләреннән чыгып, барлык җырларны сайлаучы һәм барлаучы дуэтларны барлыкка китерүче кеше, проектның музыкаль продюсеры. Әйдәгез аңа көчле итеп алкышлыйк. Зоя Бабкина, Мәскәү шәһәре. Ул безнең залда. Ул җырлар сайлады, калган профессионаллар номерлар куйды, бию, вокал дәресләре. Һәм инде менә нәтиҗәсен без бүген сезгә тәкъдим итәбез. Алга таба дәвам итәбез. Сезнең каршыгызда чираттагы финалистыбыз Алия Бәдретдинова. Ул бүген Чулпан Юсупова белән дуэт башкарачак. Belki yüde karaldı Yaratma onu ben senden Elleni gel yarattım Kulmege İde
de aklı kiyersin. Kımır uzgaş, külmet uzgaş, belki sinde süyersin. Ah gülmegim, ah gülmegim, İderi zengar bizden, ayrılgan kuş kanatıdan, erdimiz sular sipme yarağa, dürley dürley yansın ayda, sular sipme yarağa. Ah gülmegin, ah gülmegin. Olviya Badretdinova. Şolparni Sukova. Бик рахмат. Инде кызларга, егетләргә уңышлар телисем килә, ә инде сезгә өр яңа җырымны бүләк итәсем килә. Тип әле йөрәгем. Türlüşe yaşata, yandıra türlete, bu durmuş tügül bit bizningse. Eşikte tundura, salkında kaldıra, yüreğim şıdan bul birişme. Düzelli yüreğim, düzelli birişme, düzelli, düzelli, düzelli. Dipelli yüreğim, dipelli diriledim, dibelle, dibelle, dibelle. Sağışlı şaklarda, şotlıklı şoklarda, şiratlap baralar turmuşta. Ak bulgan qarası, yollardan barası, gımır ruhundak şunday balasa. Düzelli yüreğim, düzelli birişme, düzelli, düzelli, düzelli. Dipelli yüreğim, dipelli diriledim, dibelle, dibelle, dibelle. Şu bәхеткә йөрсәләр янәшә, сабырлык түземле йөрәктә. Өметләр сүнмәсә, күңелдә дөрләсә, ярату кешене яшәтә. Бергәлә түзәле йөрәгем, түзәле бирешмә, түзәле, түзәле, түзәле.
Hemşe Dürletip yaşayın kızlar. Чулпан Юсупова. Bek zor rahmet. Чулпанны күчле алкышлар белән озатабыз. Ә мин сезнең исегезгә төшерәм. Бәлки проектны даими рәвештә карап баручыларның исенә төшерергә кирәкмидер дә. Безнең әлеге сезонда проектта катнашкан егет-кызлар 3 командага бүленде. 3 команданың да үз остазы бар иде. Беренче команда ул Татарстанның атказанган, Башкортстанның атказанган артисты Филүс Кахыров командасы. Әйдәгез шулай көчле итеп алкышлыйк әле командаларны. Икенче команда Татарстан Республикасының атказанган артисты Алина Шәрипҗанова командасы. Һәм тагын бер команда, өченче команда Татарстан Республикасының атказанган артисты Алсу Әбелханова командасы. Менә хәзер сезнең каршыгызга мин Филүс Кахыров командасында булган җырчы кызны дәшермен. Аның исеме Аида Ибракова. Ул тумышы белән Нижневартовск шәһәреннән. Хәзерге вакытта ул Казанда яши, Казанда тора, Казанда эшли һәм мәктәптә вокал дәресләре укыта. Аның иң зур хыялы зур сәхнәгә чыгу булган. Һәм күрәсезме? Барсмедиа компаниялар группасы белән хыяллар чынга аша. Ул монда, ул зур сәхнәдә һәм үзе генә дә түгел. Ул бүген Татарстан Республикасының атказанган артисты Рифат Зарипов белән каршы алабыз. Kayda kaldı iken bizning unutulup suygan uşaqlar. Ömür boyu isке düşer, nindi sirli idi kişiler, nindi kaynar idi kuşaklar. Yürgen şakta jitekleşip, yakın idi bizine bəxit, barıp kına jitip olmadı. Kıyılsa da yakın bulup, jingilgine bulmay uzıp, sikelteliyken yolları. Bulmadı, jingil bulmadı, sınadı bizni sınadı. Aramızga jiller girgenler. Ara kıllandı yolları, bəxit kütüp durmadı. Yarağaydı bizge öpkenler. Yürgen şakta jitekleşip, yakın idi bizge bəxit, barıp kına jitip olmadı. Tıyılsa da yakın bulup, jingilgine bulmay uzıp, sikelteleyken yolları. Ayrıldık iki yaka, biz adaşkan iken adaşkan. Unutular gına bulmaz, sağınudan yürek duymaz. Min elide seni yaratta. Yürgen şakta jitekleşip, yakın idi bizge bəxit, barıp gına jitip olmadı. Duyulsa da yakın bulup, jingilgine bulmay uzıp, sikelteleyken yolları. Yürgen şakta jitekleşip, yakın idi bizge bəxit, barıp kına jitip olmadı. Duyulsa
жеңіл генә булмый узып, сикәлтәләйгән юллары. Тоелса да якын булып, жеңіл генә булмый узып, сикәлтәләйгән юллары. Сикәлтәле икән юллары. Зур рәхмәт сезгә. Аида. Зур рәхмәт. Аида китмәс имән сәтсәкләр. Аида. Бик рәхмәт. Аида. Рәхмәт. Бик рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Зур рәхмәт. Безгә рәхмәт. Шәшәкләрегез өчен рәхмәт. Инде шуннан да үзем дә конкурста катнашкан шикелле шундый каушым, шундый дулкынланам. Шуннан да рәхәт тә, борчылдырта да. Җыры шундый бергә була алмаган мәхәббәт турында булса да, шулай инде җырлыйбыз бит. Шуннан да кай вакытта яратам, яраттым, яратам, яратыр идем. Эх, аннары минем репертуарда күп инде җырлар. Китмә, бергә була алмадык, ташлама мине, сагындым мин сине. Менә хәзер оригинальный җырлыйм. Китсәң кит дигәнне. Bunu biləsin də birgələm җырлыйга. Bir aşıp, bir yanıp, күңелем капкасын калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың. Калдырып киткәчтә әйләнеп кайтасың. Bir üzüp, bir ялгап, күңелләр арасың. Газаплап сөюдән инде табасың. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Bir üzüp, bir ялгап, күңелләр арасың. Газаплап сөюдән инде табасың. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Нигә дип йөрисең, хисләрем туздырып, саңлаулы гомерне әрремегә уздырып, саңлаулы гомерне әрремегә уздырып. Bir üzüp, bir ялгап, күңелләр арасың. Газаплап сөюдән инде табасың. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Яшьләргә генә пример күрсәтим әле. Казань, я вас не слышу. Гадәттә шулай кычкырам. Көч тапсаң бөтенләй калдырып китәргә, борылып карама. Кит алсаң кит әйдә, борылып карама. Кит алсаң кит әйдә. Bir üzüp, bir ялгап, күңелләр арасың. Газаплап сөюдән инде табасың. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Bir üzüp, bir ялгап, күңелләр арасың. Газаплап сөюдән инде табасың. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Китсәң кит, кайтмаска, яшендә яндырып, үлгәнче янарлык утларын калдырып. Рәхмәт бик зур. Барсына да уңышлар теләйбез. Бик зур рәхмәт.
Көріп тұрасыз, мұнда әр ұстазының командасынан егет қызлар шығыш ясый. Бік күшлі финалистлар ләкин дұрысыңын әйткенде, ең күшлі команда Алсу Әбілханова командасы болып шықты. Шынки әгерді иқтибар етсәгіз, сонап қарасағыз, барлық ұстазларының командаларынан 2 кіші қатнаша, Алсуның командасынан түркімінен 3 финалист бүгін сіздің қоршығызда шығыш ясый. Міне қазір сәхнеге шығашақ егітті біз Алсу Әбілханова командасынан. Аңа 26 еш, ол Башқұртстаннан, исімі аның Илнар. Илнар Шәрәфетдинов бүгін Татарстан Республикасының халық артисті, искиткіш жыршы Резида Шәрәфиева білән дуэт башқарыр. Сіздің алқышлар бүтін иқтибар сәхнеге қарайбыз. Ышанам, ұзақлап айырымды сақта. Сен жоқта, юқсынамын қойнарым қашақта. Тұрмашым, мен сенсіз көз алай алмаймын. Ышанам, яратам барында аңлаймын. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмашым тек сенде сен болсаң. Көкләрінді қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмашым тек сенде сен болсаң. Көкләрінді қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, назларым жуя алмас түнләрі. Сен янда, жанымда қияшылы күнләрі. Ятларымды, тілләрі сүйексіз сөйләсін. Язмышым, тұрмышым яқшыға келәнсін. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмышым тек сенде сен болсаң. Көкләріне қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмышым тек сенде сен болсаң. Көкләріне қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, мен сеңа біләсің өзіңді. Әйткенде, өтейсің тұрасың сөзіңді. Ойларым, аңылайсың көзіме қарасаң. Язмышым, түгәрәк енеше барасаң. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмышым тек сенде сен болсаң. Көкләріне қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, келешек бүгінге. Ышанам, язмышым тек сенде сен болсаң. Көкләріне қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Сен болсаң, көкләріне қыш алам. Ышанам, мен сеңа ышанам. Ышанам, Ышанам, ышанам. Илнар Шәрәфетдинов. Оңышлар сеңа Илнар, оңышлар. Бек талантлы егітіміз. Мен енді өзімнің шығышымды давам етем. Әйдәгіз жігіттер.
Yeşili var kızılı Saklar için almalarını Özüp jüyan bu yola Verni birip alda bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Verni birip alda bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Jirge düşken almalarını Jiyip aldın barısın Kız geçtin parastında Erem olup kalmasın Verni birip al da bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Verni birip al da bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Tabiatını buysunda bulmayken bir kayşan Almalar ülgürüp durmay Yıllar boyu işmasan Birini birip al da bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Verni birip al da bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Verni birip al da bulmay Jikken gımmır arabasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Tuktamışa uzup gitti Sizim işe de kalasın Eh şu ömür arabasın Яңа Йылдыз проектының ең соңғы финалистларын шақырырға да вақыт жетті. Не үшін финалистларын deyip көплік сонда айтам, чөнки олар түркім, олар дүртеу. Һәм концерт башында мен ишеттім, оларның фанатлары да, оларның жанатарлары да залда көп, чөнки олар қараш, қараш deyip кычкырып бутырдылар. Бармы алар залда? Оялып кына әкрен генә ватманны чыгардылар. Төшермәгез дә саны, кызлар, үскәрәк күтәрегез, үскәрәк күтәрегез. 4 егет чыгачак. Дүртесе 4 төрле. Дүртесе дә бер-берсенә охшамаган. Алар дүртесе 4 төрле, ләкин аларны барысын бер нәрсә берләштерә. Ул яңа караш, эстрадага яңа караш, заманча караш һәм яңа татар эстрадасы. Алар бүген кем белән тандемда җырлаячак дип уйлыйсыз? Бармы вариантлар? Вариантлар юк, әйдәгез кул чабабыз, каршы алабыз һәм үзләрен хәзер күрәбез. Сәхнәдә караш төркеме һәм Лилия Хәйруллина. Егетлер, ну, егетлер вообще ут инде, ут. Мына алар әле армияда кебек эшлиләр. В отличие от моих коллег, восторженных, мне не понравился. Мне не понравился. Мне не понравился. Не понравился. Икенче юлга киттегез. Сүзсіз генә барабан белән генә дәге биеп була бит.
Karangıda şöyle yuka çığa Dumanlarda uylarım çuvala Kütmeyim deyse kulağımda bir mise Ütkenlerge koymayayım deyse Süyü hütte diye ışandırma Işanasın mine bir de kilmi Kanatlarım ne bürüm ayırma Şuna kanat bir kaşanda Ülmi ışanasın da Kildi ışanasın da Işandırma süyü Işandırma süyü Işandırma süyü Vur bilen süyüler yazıldı Yandır bilen gözlerde yuvaldı Adımlara kıyılsız gidesin Yılamışa dişeksin tüzesin Süyü ütte diye ışandırma Işandasın yine bir de kilmi Kanatlarım nöberu bayırma Şeme sebetler koşanda Ülmi ışanasın da Kilmi ışanasın da Işandırma süyü Işandırma süyü Işandırma süyü Işandırma Işanam, ümit ismi işanam Sen yanımda bulsun için bargalarla eğlenem Doğruluk için suyu bu sözler öteden tatılmış iksiz olacaktı Dik sınavga yok cevap Dağı bildi yersiniz Bu hisler bakasında İnde koysunuz haklı Kilmi ışanasın da Kilmi ışanasın da Işandırma suyu Işandırma suyu Işandırma suyu Kilmi ışanasın da Kilmi Işanasın Işandırma süyü Işandırma süyü Işandırma süyü Işandırma suyu Işandırma suyu Qarash Türkümü Шын көңілден барыңызға да бек зор рахмет. Һәм инде фырсаттан файдаланып, Лилиягә безнең белән эшләгәне өчен, безнең белән булганы өчен рәхмәтебезне белдереп, менә шушы матур бәйләмне бүләк итәсебез килә. Рәхмәт бик зур сезгә, рәхмәт бик зур безгә. Лилия Хайруллина. Бик зур рәхмәт. Сезнең белән эшләү шул хәтле рәхәт булды. Лилия Хайруллина сәхнәдә кала. Рәхмәт. Рахман бик зур.
Лилия рәхмәт. Хайруллина. Бик зур рәхмәт һәм инде караш төркемен әлбәттә уңышлар телим чын күңелемнән. Ватманнар килеп чыкты. Беләсез, әлбәттә инде без уңышларны телибез барлык финалистларга да һәм игътибар итсәгез, залда утырган жюри әгъзалары юкка чыкты. Чөнки алар хәзер нәтиҗәләр ясарга диеп һәм үзләренең билгеләрен куярга диеп әлеге залдан чыгып китте. Алар нәтиҗәләрне ясауга, ягъни берничә минуттан кире әйләнеп кайтачак һәм ниһаять без төп җиңүченең исемен ишетәчәкбез һәм әлеге җиңүчене монда барыбыз бергә көчле алкышлар белән, эмоцияләр белән тәбрикли һәм котлый алачакбыз. Әлегә әйдәгез, дәвам итик концертны. Ничек уйлыйсыз, кем чыга? Инде барлык финалистлар да чыгыш ясады, алар җырлады, алар сезгә үзләрен күрсәтә алды. Остазларга чират җәмәгать, остазларга әйткәнемчә Филүс Кахыров командасы, Алина Шәрифҗанова командасы һәм Алсу Әбелханова командасы егет-кызлары сезнең каршыгызда чыгыш ясады. Инде хәзер Татарстан Республикасының атказанган артисты Алсу Әбелханованың үзен шушы сәхнәгә дәшик. Безнең алкышлар искиткеч Алсу сезнең алдыгызда. Синең бер гаебеңә дә юк, гафу ит мине. Бергә булырга чара юк, тик син күрмисең шуны. Синең бер гаебеңә дә юк, тик син аңа охшагансың. Очрашканда моңсу гына күзләремә багасың. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Беркемгә дә мин ышанмыйм, сәбәп синдә түгел. Аерылды безнең юллар, күңелемдә шиңгән гөл. Синең бер гаебең дә юк, тик син аңа охшагансың. Бүтән сөю кирәк түгел, учаклардан калды көл. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Тик син ул түгел, өзгәләнә күңел, өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел. Өзгәләнә минем күңел, бары тик син ул түгел.
Иванова. Yok, менә bu өлештә, концертның bu минутларында алкышлар көчледән көчле булырга тиеш. Кайда сезнең эмоциялар? Без аларга көч бирәбез. Без аларны хәзер канатландырабыз. Алар борчыла, кайсысы җиңүче исеменә лаек булыр. Алар бит барысы да җиңүче. Алар Яңа Йолдыз телевизион музыкаль проектының финалистлары. Әйдәгез сәхнәгә дәшик. Alkışlayımız, alkışlayımız, alkışlayımız her birisine. Biz alkışlayımız, karayımız, güç birimiz. Hem indi mında elbette hazır bir neçə mizgildən jüri ағзалары шығып басашақ. Siz her birigizdə bugün җиңүче. Siz Яңа Йолдыз телевизион музыкаль проектының финалистлары. Siz барлык этапларны узып, барлык авырлыкларны узып, менә шушы минутка, шушы көнгә килеп җитә алдыгыз. Шуңа күрә алда сезне зур җиңүләр көтсен иде. Алда жырларга да жырларга, шулай бит үзеңне күрсәтергә, бирешмәскә һәм менә бу тамашачыларның саны көннән-көн артсын иде. Менә бүген без әлегә менә шуның хәтле тамашачы алдында чыгыш ясыйбыз. Олимпийскийларны тутырырлык булсын, Алла бирсә. Без әлегә сезгә дипломнарны өләшәбез. Әйдәгез, чыгабыз, алкышлар белән яшик әле безнең конкурсантларыбызга дипломнарын. Диплом гына түгел, әлбәттә, чәчәкләр дә сезнең өчен. Музыканы көчлерәк куярга ярый. Авыр эш барысы арасыннан бартик бердән-берен сайлап алу һәм аңа җиңүче статусын билгеләү. Авыр эш, шуңа күрә жюри ағзалары юк һаманда безгә вакытны сузарга туры киләчәк. Алар саныйлар, алар исәплиләр һәм барысы бер фикергә килгәннән соң алар чыгып үзләренең инде нәтиҗәләрен безгә игълан итәчәкләр. Әйдәгез әлегә тикшереп карыйбыз. Кем өчен тамашачы күбрәк җан ата икән? Кемнең җиңүен тели икән? Хәзер тикшерербез. Самат Нургалиев! Вау! Самат үзен йолдыз итеп тойды. Все, икенче тапкыр китте. Молодец. Илшат Мөхәммәтҗанов. Илшат Мөхәммәтҗанов ничек шулай теге рәхәтләнеп ат душы елмая дип уйлыйсыз? Чөнки ул теш табибы булып эшли. Киттек алга таба Майя Сайфуллина. Майя һәр вакыт шаккатыра, ул хәтта йөргәндә дә үзенең стилендә генә йөри. Менә мин алай йөри белмим, шундый итәгатьле, шундый менә секси бер сүз белән әйткәндә. Киттек алга таба Алия Бәдретдинова. Яңа Йолдыз проектында мин Алияның береткасын бик яхшы истә калдырдым. Леопард береткаңны хәтерлисеңме? Сез дә истә калдыргансыздыр дип уйлыйм. Киттек алга таба Аида Ибракова. Сиге группа поддержки үзләре басканнар, үзләре кул чабалар, шул вакытта телефонга төшәләр һәм акыралар, молодцы. Бөтен нәрсә ват микс аларда шундый. Илнар Шәрәфетдинов. Башкортстан. Һәм мин әле карыйм, тагын кемнәр калды дип. Һәм Караш төркеме егетләре. Әллә уялып кызара, әллә кычкырганнан кызара. Аңлашылмый, ләкин алар нинди эмоциональ, име? Сез беләсезме ул кызларны? Бу безнең канатлар. Вау, нинди сез Дамир шәп әйттең.
Алар сезнең канатлар. Һәм барысына да алкышлыйк әле. Тагын бер тапкыр финалистлар сезнең каршыгызда. Әйтеп китик, җиңүче безнең нәрсәләргә ия буласың. Беренче урын сертификат нәрсәгә ия бирәчәк. Җиңүче Барс Рекордс продюсерлык үзәге белән килешү төзиячәк. Татар җыры халыкара фестиваленең гала концертында катнашу хокукына ия булачак һәм җиңүченең җырын профессиональ яздыру, аранжировка ясау, TMTV телеканалында ротацияләү, Барс Рекордс продюсерлык үзәге җиңүче җырына клип та төшерергә вәгъдә бирә. Күрәсезме, күпме мөмкинлекләргә ия булачак җиңүче. Дуслар, әйдәгез, алкышлар белән каршы алабыз. Менә алар безнең көчле жюри әгъзалары. Лина Арифуллина, Эльмира Калимуллина, Зульфат Хаким, Айдар Галимов, Әнвәр Нургалиев. Хөрмәтле жюри әгъзалары, сез үзегезнең сүзегезне әйтә аласыз. Рәхим итегез. Исәмез, кадерле дуслар, ничек хәлләрегез? Армадыгызмы? Беренчедән мин бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәрбер конкурсантка. Бүгенге заманада безнең гел онлайн, дистанцион һәм мин сезне онлайн итеп карадым, һәрберегезне тыңладым. Сез бу конкурста шундый үстегез. Сезгә бик зур рәхмәт музыка өчен. Һәм мин һәрберегезгә уңышлар телим. Матур җырларны яздырыгыз, бер-берегез белән аралашыгыз, дус итеп тату яшәгез безнең матур сәхнәдә. Ура! Дөресен әйткәндә, мин монда жюрига чакыргач мин килергә теләк белдермәгән идем, чөнки үземне кешенең иҗатына бәя бирергә хаклы һәм вакалатлы түгел дип саныйм. Һәм гомер буе шулай санадым. Әмма үгетләделәр һәм мин килдем, һәм һич тә үкенмим. Чөнки бу чыннан бәйрәм булды. Менә бу турларны узганда, менә яшьләрнең менә шулай атлыгып сәхнәгә үзебезнең телдә үзебезнең җырларны җырларга омтылу, ул бик куанычлы, бик өметле күренеш. Кай вакыт әйтәләр, менә җырчылар бик күбәйде, менә ул җырчымын инде, ана ул тегесе нәрсә инде бу. Минем шуны әйтәс килә, бүгенге заманда, бүгенге шартларда безне татар халкына теге шартлар бик уңай түгел инде хәзер. Безнең әгәр дә татар кызы яки егете чыгып сәхнәгә җырлый икән, моңа сөенергә генә кирәк. Мин һәр вакыт әйтәм, кеше бит урамда сүгенеп йөрми, сәхнәгә чыгып җырлый. Моны тыңларга кирәк. Ошамаса телевизорыгызны яки радиологышыгызны сүндерегез. Шуй икән, яратыгыз, кабул итегез. Чөнки сәхнәгә чыккан, үзебезнең туган телебездә аваз салган кеше, ул безнең халкыбызның бер улы яки кызы. Моны хупларга кирәк, яратырга кирәк, күпсенмәскә кирәк. Һәм менә инде безнең бүгенге көндә менә 7 финалист дип әйтәбез. Алар бит менә 100-гә кызыллык китерә торган җырчылар түгел. Алар инде җырчылар дип атарга була аларны. Шуңа күрә моңа сөйник. Алар барысы да бик якты күңелле кешеләр. Менә үткән-сүткән арада аралашабыз бит инде, исәнләшәбез. Анда бер-беребезгә шунда теге төрттөрә торган теге юмор белән кызык сүзләр дә әйтәбез. Алар бик якты күңелле кешеләр. Ул үзебезнең халкыбызның егетләре, кызлары. Рәхмәт аларга. Алар бит, менә алар булмаса бу бәйрәм булмас иде. Шуңа күрә киләчәктә уңышлар барыгызга да рәхмәт. Рәхмәт бик зур Зөлфәт әфәнде. Кадерле тамашачылар, хөрмәтле конкурсантлар, мин беренче рәттә үземнең коллегаларыма рәхмәт әйтәсем килә. Шул хәтле күңелле булды эшләве. Мин дәрәҗә дип саныйм үземә дә менә шу составка чакырылып, алар белән бергә эшләү бәхете. Шуңа үзе бер мәктәп. Конкурсантлардан да күп нәрсәне алдык дип уйлыйм, баядык дип уйлыйм. Үзебез ниндер бәя бирсәк тә, үзебез ниндер тәнкыйтьләр, ниндер ничектер чагыштырырга тырышсак та, еш кына менә мин үземнән әйтәм, күп нәрсәне бу җегетләрдән, кызлардан алып була. Бүген бәлки түгел, бүген чынлап та кемнедер җиңүче дип тәкъдим итәрбез.
Шулай да мин әйтер идем, бүген монда җиңелүчеләр юк. Рәхмәт барыгызга да. Бәйрәм белән. Рәхмәт Йосыф. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар. Мин дә үземә килгәндә әйтәсем килә. Мин рәхмәтлемен Барс Медиага, мине шушы проектка жюри әгъзасы итеп чакыруга. Беренче яктан әйтәсем килә, жюри итү ул бик шундый зур җаваплылык, кешегә бәя бирү. Ну, бүгенге менә шу конкурска килгәндә, мин яшьләр белән бик канәгатьмен, шатмын дим икән. Һәрберсе талантлы, һәрберсе үзен күрсәтте. Миңа, беләсезме, иң ошаган нәрсәки, алар яшь, бу менә яшь буын үз телебездә шулай үзләрен күрсәтү, талантларын күрсәтү бик тә күңелне куандыра. Мин инде яшьләргә тагын әйтәсем килә, киләчәктә ул бирсау шоу-бизнес, эстрада юлы бик җиңелдән түгел, эшләргә кирәк үз өстеңдә. Җиңгәннәр дә, җиңел менә Айдар абый әйтмешли, монда җиңелгәннәр юк, сез барыгыз да монда катнашкач сез җиңдегез. Бер генә әйтәсем килә, сезнең сәхнәләрдә киләчәктә җырлау, ул безнең татар телендә җырлау, үз телебездә җырлау, ул безнең телебезне ала бирса яшәтергә, алга итәргә теге бүгенге көнне концертлар гына безнең телебезгә шундый зур юл бирә дим микән, шуңа күрә сезгә хәерле юл телисем килә. Һәм инде коллегаларыма да зур рәхмәт. Рәхмәт, Лиза. Исәмесез. Я благодарю вас, что вы сегодня с нами. Для них это такой торжественный момент. И вы прекрасно понимаете, что в семьях всегда в самых торжественных моментах присутствуют близкие люди. Поэтому я очень благодарна вам, зрителям, что вы сегодня с нами. Я благодарна коллегам, членам жюри. Это потрясающие, профессиональные, совершенно удивительные люди, с которыми мне было приятно провести все эти конкурсные дни. Мы спорили, мы проговаривали, это очень интересно. Я благодарна Барс Медиа за то, что пригласили меня на этот проект, и она Елдыз, и я окунулась в свое детство, в ту музыку, которую я слушала с самого-самого детства. И я всегда с большим удовольствием откликаюсь на такие проекты и всегда буду помогать татарской культуре. А участникам я коротко. Помните, есть два правила. Первое правило – не сдаваться, а второе правило – помнить о первом правиле. Спасибо большое. Инде хәзер җиңүченең исемен берничә минуттан ишетербез. Җиңүче исемен игълан итеп, әлеге проект турында берничә сүз әйтер өчен сәхнәгә Барс Медиа компаниялар группасы директорлар советы рәисе Камил Мәүлүд улы Гәрәевне дәшәбез. Хәерле кич. Мен ең бірінші болып, өзіміздің конкурсқа қатнашырға тілек білген, бүтін өздерінің арзаларын жіберген қатнашушыларымызға рахмет айтар едім. Олар біздің елінің бүтін түбегінен, өзіміздің халықтың вакиллері, яш талантлар. Шынапта бүгін айтылды, бұл енді шушындай конкурс, бұл жыршыларының одымларының біріншісі, шоңа көре мұнда жеңілушілер жоқ. Шын көңілден рахмет айтар едім, өз өлкәсінде зор оңышларға ерішкен, бик білгілі болған шайхисләребізге, алар жюри әгъзалары булырга риза болганнары өчен. Менә инде икенче ел, өченче ел татар җыры 20-дән башлап безнең белән булган өчен алыштыргысыз Лина Рифуллина безнең булган. Әйтеп киткәнчә, безнең компания җиңүчегә иң беренче итеп татар җыры халыкара фестивальдә чыгыш ясау рөхсәте бирәчәк.
Инде Барс Рекордс продюсерлык үзәге безнең җиңүчегә бөтен яктан да ярдәм итәчәк. Монда инде туры эфирларда, телевидение, радио безнең бөтен ресурслар, монда клип, монда ротациялар. Шуңа күрә җиңүче бөтенесен дә алачак. Хәзер Яңа Йолдыз 2 проектының җиңүчесен әйтәсем килә. Ул Караш группасы. Караш! Караш төркеме! Яңа Йолдыз проектының 2-нче сезон җиңүчеләренә! Караш төркеме җиңүчеләр! Рәхим итегез микрофон каршына! Минисигезгә төшерәм, беренче урын сертификат белән бүләкләнәләр. Җиңүче Барсрекорд продюсерлык үзәге белән килешү төзи. Татар җыры халыкара фестиваленең гала концертында катнашу хокукына ия була. Җиңүченең җырын профессиональ яздыру, аранжировка ясау, ТНТ телеканалында ротацияләү. Барсрекорд продюсерлык үзәге җиңүче җырына клип төшерү. Дуслар, безнең проект... Не могу. Сейчас. Булдырмыйм. Безнең проектка быел эш еш кенә тула. Ой, не могу. Хәзер. Безнең проектка эш еш тула, һәм инде 3 ел эчендә без нык тырыштык. Хәзер монда җиңүебез өчен бик зур рәхмәт. Җыеп чыга алмыйм авыр сөйләргә. Чөнки барлык эшләгәнебезне үзебез генә беләбез. Ниһаять. Беренче рәхмәтебезне әйтәсебез килә Барс Медиага, әлбәттә. Икенче рәхмәтебез ул әлбәттә жюри әгъзаларына. Барызга да зур рәхмәт. Чыннан да барыбыз да, конкурсантлар да инде зур эш эшләдек. Безгә аз вакыт эчендә без яңа җыр алып, яңа аранжировка ясап, яңа сүзләр язап тырыштык, эшләдек. Белмим, просто шәп булсын өчен, сәхнәдә русча әйткәндә кайфовать ишер өчен һәм сезгә ошашын өчен. Тагын бик зур рәхмәт итеп әйтәс килә сезгә килгәнегез өчен. Һәм зур итеп безнең конкурент дип әйтәс килмәйне сезне. Теге дуслар, безнең чын дусларыбыз. Без инде шундый кыска вакыт эчендә алар белән дуслашып беттек. Һәм инде тагын зур итеп рәхмәт итәс килә инде безнең жюриларга. Рәхмәт бик зур. Спасибо большое. Siz bilasiz, siz hozir quchoqlasha olasiz. Komanda bilan. Siz borig'izda җиңүчеләр Караш төркеме бүген җиңүче статусына ия булды, ләкин бу әле финал түгел, җәмәгать. Безнең тагын бер бүләгебез бар. Махсус бүләк бар. Иннополис шәһәреннән Иннополис Артспейс шәһәр мәйданчыгы җитәкчесе Александр Александрович Никифоровны чакырабыз әлеге сәхнәгә. Алкышлар белән. Исамасыз, Иннополис – это город, который уже сегодня создает будущее. Проект Юна Йолдыз тоже создает будущее, потому что здесь сегодня перед вами будущие звезды. От лица мэрии города Иннополис я хочу поздравить всех жителей Республики Татарстан с рождением новых звезд. А звездам пожелать трудолюбия, вдохновения и, конечно же, удачи на этом тернистом пути к успеху. Ну и наш специальный приз
саунд-продакшн в студии городского пространства ArtSpace в городе Иннополисе мы хотели бы вручить Аиде Ибраковой. Аида құтлыйбыз, барығызды құтлыйбыз, қораш, егітлер, қызлар, сіз молодцы, әфәрин, рәхмәт жюри ағзаларына, рәхмәт барығызға да енді әлігі сәхнәге Яңа Йылдыз проектінің бірінші сезон финалистларын шақырасы келе. Алар да бүгін біздің білен. Алар сәхнәге рәхим ите. Һәм не үшін? Әлбәттә, барыбыз бірге Яңа Йылдыз проектының гимнын башқару үшін. Рәхмәт! Яңа Йылдыз проектының икенче сезоны шуның белән тәмам. Җырлыйбыз барыбыз бірге. Рәхим итегез. Күзләреңне яп, син тынычлан, сулышыңны ашыкмыйча чыгар. Арын син бүген начар уйлардан, Күтәрел минем янарыма, манда калырсың син янымда. Курку сине җибәрәсе килмәс, тик хыял кешерә. Кояш баеп утыр, алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Яктыр син бөтен дөньяларны, нурың булсын иң якты. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Барыбыз торабыз каршыгызда, барсы да бүген әзер, бары алга. Үтүстүндө эшләү тырышлык тырмап тырмашып, үз урында алдык һәрберебез. Ашыйбызмы димәк, тавыш бирегез. Ялкындай булып йөрәкләрне кабыз, Калмасын алар бер бездән ялгыз. берәү дә аны сүндерә алмасын. Бөтен илләрне яктырсын балкытсын. Мен ышкын булып дөньяны капласын. Хыялчан вакытлары күптән үткән, күзләреңне күтәр. Кояш баеп утыр, алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Яктыр син бөтен дөньяларны, нурың булсын иң якты. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Йөрәк тибешләрен тизләндерә, мең очкыннарын берләштерә. Шул яктылыкны сиңа бүләк итәм, берүк син аны сакла. Кояш баеп утыр, алып киткәндә, синең вакытың килә. Янган йолдызлар арасында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Яктыр син бөтен дөньяларны, нурың булсын иң якты. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Янган йолдызлар яктысында, иң яктысы син, Яңа Йылдыз. Яңа Йылдыз проектының икенче сезоны тәмам. Рәхмәт, тамаша.
тамашашылар. Рәхмәт алкышларыгыз өчен. Тагы бер тапкыр котлыйбыз. Кочаклашабыз, тәбрикләшәбез. Концертның телевизион версиясын DMTV телеканалында қарағыз. Өзіңізді де көрерсіз. Қабаттан телеэкрандарда ұшырашырбыз. Исән сау болыңыз!